дальше жить. Сверхнахальство. Мы этого человека непременно найдем. Уже нашли, по-моему. И непременно разберемся по всем законным меркам. Шуның үшін YouTube канал турында сүз бара жана. YouTube канал основной канал деп булып турганда 40 мыңдан артык киши отура. Это неправильный канал. Биздин канал түгел ул, биздин канал. Это сидят нелегальные люди. 10 мыңдан артык. Анда биздин өзүбүздүн официальный канал. Бүтүнүсү основной каналга деп жазылат. 40 мыңдыкка, биздики как будто теге фан группа шикеллигине тура. Шуңа күрә настоящий YouTube канал биздин Instagram битинде үстө указан. Это настоящий легальный YouTube канал, который үзебиз алып бара турган. Biz несем ответственность за этот канал, и все, что там появляется, бүтүн комментарийлар, нелер биздин тарафтан, это все правдиво. Икенчи YouTube каналда информация жиберселер да, это может оказаться абсолютно неправдой. Короче, разберемся без айбер белән. Мало не покажется. Да, иртәгә безнең атказанмаган концерты Team TV каналында булачак. 20:00-дә. Алла берсә. Русия парга якын утырас. Бәләкәй бит ул. Аны бүтүнесе әйтә инде. Бәләкәй педальгә җитми аягы. Шулай. Поэтому шулай утыра. Минем максимально урындыкны китереп бетереп, безгә хәле күтәреп бетереп. Все по максимальному. Бәләкәй бит. Мы тоже от эти колонны жевали дигән. Вот. Мин генә түгел бит инде. Да, шире зәһәр ширдиләр шул. Мәче борчак ашадык, ашадык, мәче борчак ашадык. Әле мин аны күргәнем юк иде. Авылга кайткач күрдем. Ул бүтән җирдә була торган пси борчагы. Хәзер бик сирәк ул. Гүзәл. Ха? Мен сиңа бер кызык яңалык әйтим мисың хәзер? Әйт. Мен бит Лениногорскка кайтып Ничего себе. Мен иншалла мен Лениногорскка кайтып. Ничего хәзер. Ну хәзер безгә навигатор куйра кирәк. Как всегда мы с тобой умеем же. Мен сине хәзер Әлмәткә хәтле кайтып шундан дигәндә илтәм генә. Юк инде, ты что? Юк. Все, бүтән чара юк, потому что мы уже уехали, совсем бүтән нет. Откаровна, что ты делаешь? Что я делаю? Инстинкт. Да нет, алай булмый инде. Була инде була. Әлбәттә бер такси алырга кирәк тогда. Була, туктале син, була. Хәзер куй, бурлабыз да чыгабыз. Набережный Челны, как поехать? Загруженность дорог низкая. Поездка на автомобиле в пункт набережные Челны Хәзер бурлас симоннан. Кызый боруларның бер чылны әле. Бу бит 3 сәгать күрсәтә. Без бит татарсага булай ничек? 3 сәгать. Булай да шулай инде. Так. Все, ставь меня на навигатор хәзер. Ставлю тебе навигатор. Давай. Эй, менә шундый матур юллар. Ә синең булай вообще менә Лениногорский аша Чаллыга кайтканың бармы базарга? Юк. Менә. Рәхмәт дин. Мин бисә дөнья күрсәтеп йөрим гүзәл. Менә уң якка карале нинди матур агачлар. Ана. Чик тигез үскән. Мине по пути Чаллыдан Сарманда калдырмын дигән бу Лениногорскага. Кайтып киткән хәтле. Мин Казанның икенче башына чыктым да киттем. Туда-сюда йөрибез инде хәзер. Туда-сюда түгел, бик матур йөрибез. Бензин бар. Машина чиста, кәеф әйбәт, погода шәп, юллар тигез, агачлар яшел. Нәрсә кирәк сиңа? Зале канат күрдем, Сарман, мин Сарман. Мин авырлы чакта сумала шәйдәм дигән. Авырлы чактан да нәрсә генә шәйдәм. Мин авырлы чакта бүтән печнең кырыен аша бетергән идем. Акбурын. Кирпичене белән бергә менә булай ипи ашаган кебек. Прикинь?
Эльнара, привет. Привет. Kızlar. Ben болашақтағы сыман тәмлі түгіл биллахи айтам. Yok endi sen temin. Нет, ikkinchi turli hazır bizde. Bizde hamon shu sumala, bizde bitine zavodning yopilganina qo'shan уже hazır. Shundan qolgan sumala ishindi u. Просто u qotgan уже. Biz bit sumalani свежий келишенiyik, понимаешь? Hazır u qotgan. Da, ana tәмі de ikkinchi turli tәмі. Qotgan u endi haybit endi distalagan yillar bo'yina yotgan. Shuning uchun temsiz u. Понятное дело, mana epib ishdan chiqib qashdi. Nega temni bo'ladi? Bunlar temsizlanadi. Siz konsertlar bo'lsa yangi program bilan chiqasizmi degan. Ayya, yangi program bilan chiqamiz. Kстати, biletlar aktual yemagiz. Kimlar biletlar asla aytmagan, ul biletlar aktual. Balakigina nyuans bir kimga da aytmagiz. O'zgan yilni olgan biletlar bilan bu yilgi biletlar orasida ayirma bo'lirga mumkin. Chunki bu yil biletlar могут подорожать. O'zgan yilni olib qolgan biletlar они останутся o'z kuchida. Поэтому теге борчылып отырмагыз, билетлар бүтүнүсү да актуальный. Үзгәрешләр булырга мөмкин, әгәр без октябрьдән чыкмасак, икенче елга калса концертлар, анда да үзгәрешләр булырга мөмкин, анда инде хәбәр итәрбез. Чөнки, ул бездән тора торган әйбер түгел. Әйе, может ул бу ел вообще булмас, может ул икенче елга да булмас концертлар. Экономикадан тора торган әйбер. Вообще белмибез җәмәгать. Не знаю. В общем, взаимосвязано, но ничек кенә булмасын, сезнең кулыгыздагы билетлар алар актуальный булып калачак. Просто көне генә үзгәрә. Әлегә. Нурлат, сәлам. Нурлатка килеп булмады шу. Мин Сарман кызы, әйе. Бірәр сұрауыма жауап берегіз енді. Қайда екен мұнда көп язалар бүтінсін. Неге сұраусың? Білмейм бет. Яңадан yazыңыз әлі. Илүзә оршаларға сәлем. Бұқмара біздің 9 ноябрьда құрсы. Алынған күнләріміз бар жәмәғат. Менә білмейбіз қашан концертлар болғанын. Илнең байлыгы бетәди, байларга гына җитәди. Халыкка исә түзә белү кирәк. Исән калыр өчен безгә, илдә урлый белергә. Бәйрәмгә бүләкләр каян алдыгыз? Бу лампалуна турында сүз барамы? Бәйрәмгә бүләкләр алдым лампалуна Коръән укый торган. Анда 18 хәзрәт Коръән укый. Берсенең тавышы ятып бетмәсә, икенчесен кабызып куярга мөмкин. Әле ул яңадан FM радио тота. Һәм ул ночник булып кына да эшли ала. Ул шундый бер матур интерьерга да туры килә торган. То есть матур гына шундый бер компактный гына күчтәнеш. Вообще бик шикарный бүләк. Минем сторисларда булырга тиеш аның ссылкасы. Кирип алардан заказ бирә аласыз. Иртәгә менә бәйрәмгә алып кайтырга менә дигән бүләк. Аны алып кайттым һәм имиз. Имизне мен чынлап та эчәм, реклама дип карамагыз. Имиз ул халал продукт, ул витамин. Аны күпләр язалар, менә әле күптән түгел генә берсе белән язышып алдык бер аккаунтка язганнар, минем директка язганнар. Рак белән чирләргә ярдәм итәм икән дип. Мин алай теге зурдан күп андый диагнозлар, әйберләр әйтеп утыра алмыйм инде